Хайырлы иртә, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 12 апрельдә аязучан болытлы һава. Көндез явым-төшем көтелми, җил көньяк көнбатыштан уртача тизлектә 12-17 градуска кадәр җылы булыр дип көтелә. Көннәрнең җылырак торуы сәбәпле урманнарда толпаннар уянган. 2 атнадан соң алар шәһәр читләрендә һәм паркларда да барлыкка килергә мөмкин. Кышкы йокыдан соң алар аеруча куркыныч. Шуңа күрә табигатькә чыкканда саклык чараларын күрү зарур. Алар бигрәк тә азык эзләп усал була дип кисәтә белгечләр. Шуңа да толпаннар комсызланып һөҗүмгә күчәләр. Аларның беренче корбаннары булып этләр тора. Возможно, с клещами уже встретились. Эт хуҗалары толпаннарны күргәннәрдер инде. Этләр бит бөтен җирдә йөгерәләр. Өйгә кергәч берничә тапкыр толпан таптык. Без аларны вакытында юк иттек. Толпаннар быел апрель башында ук килде. Алар йогышлы чирләрне таратучы булырга мөмкин. Белгечләр әйтүенчә, толпаннар агачлардан түгел, туфракның өске катламыннан һәм үләннәрдән кешеләргә һөҗүм итә. Быел апрель ахырына аларның артуы ихтимал. Казанда иң куркыныч урыннар Нагорный, Яңа Савин районы, Казан су ярлары һәм Аккыш күле ди белгечләр. Как правило, если снега много, то обычно те, кто зимуют под ним... Кар күп булды. Гадәттә, әгәр дә кар күп булса, алар яхшы саклана. Апрель ахыры, май башы инде толпанның күпме булуын күрсәтер. Узган ел алар 10 меңгә якын кешене тешләгән. Быел кешеләрне тешләү әлегә теркәлмәгән. Республикада толпаннардан эшкәртү оештырыла. Аны масса күләм ял итү урыннары, балалар лагерьлары һәм туристлык базаларында үткәрәләр. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Бүген бөтен дөнья авиация һәм космонавтика көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Казанда төрле чаралар үткәрелә. Мәсәлән, Сынлы сәнгать дәүләт музеенда Гагарин Фест фестивале кысаларында җирнең, айның, кояшның кире ягы күргәзмәсе оештырыла. Татарстанның табигый тарихы музеенда кеше һәм космос 10нчы мәктәп укулары, Татарстан Республикасы укучылары өчен мәдәни белем бирү чарасы үткәрелә. Шулай ук Казан Кремле музей тыюлыгын үзләштерү темасына түгәрәк өстәл форматында әңгәмә уза. Барлык катнашучылар да сертификат белән бүләкләнә һәм җир һәм галәм залы буенча экскурсиядә катнаша ала. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Казан консерваториясе музыкаль космос дигән эчтәлекле һәм күп төрле программа тәкъдим итә. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында рәссам Ринат Мортазинның параллель дөньялар сәнгать күргәзмәсе тәкъдим ителә. Оренбургта зыян күрүчеләргә Татарстаннан гуманитар йөкнең беренче партиясе китте. Республиканың барлык зур шәһәрләрендә һәм районнарда ярдәм пунктлары эшли. Казан халкы гуманитар ярдәм җыюны дәвам итә. Аны Горький урамындагы 12нче бай йортында кабул итәләр. Җыелган ярдәмне 2 көнгә бер мәртәбә бәләгә юлыккан кешеләргә җибәрәләр. Бүген бөтен Россия эшкә урнаштыру ярминкәсенең төбәк этабы уза. Ул бөтен республика буенча бер үк вакытта 45 мәйданчыкта үтә. Аның максаты кадрлар ихтыяҗларын тәэмин итү. Бөтен Россия эшкә урнаштыру ярминкәсе барышында күргәзмәләр, ачык сайлап алулар һәм онлайн әңгәмәләр оештырыла. Казанда иртәнге сәгать 9-дан көндезге 1-гә кадәр профессор Нужен урамы 2нче йорт адресы буенча килергә мөмкин. Татарстан Фәннәр академиясенең Мәрҗәни исемендәге тарих институтында академия президенты Рифкат Миңнеханов һәм Казакстан генераль консулы Ерлан Искаков катнашында халыкара түгәрәк өстәл узды. Татарстан һәм Казакстанның фәнни фикер алышу үзәгендә Евразия урта гасыр тарихының актуаль проблемалары булды. Нәкъ менә Алтын Урда чорының тарихи мирасы һәм фәнни тикшерүләре. Татарстан белән Казакстанның уртак тарихи тамырлары бар. Чараның 12 апрельдә билгеләп үтелә торган Казакстан фәнни көне алдыннан узуы символик мәгънәгә ия. Алтын Урда һәм аңа нигез салучылар рус һәм инглиз телләрендә Татарстанда басылган раритетлы тарихи китаплар шушы көнгә бүләк булды. Шулай ук Татарстанның танылган рәссамы Илдус Мортазинның бу тарихи чорга багышланган рәсеме бөтен дөнья тарихында зур роль уйнаган чорның әһәмиятен күрсәтте. Вопрос Золотой Орды, он всегда такой актуален, все посягают на эту тему, кто главнее. Но я считаю, что мы все где-то в плоскости вопросов Золотой Орды, и у каждого своя классификация. Но я думаю, чем больше мы обсуждаем, показываем, находим свое место. Здесь очень прослеживается
я бы назвал, связь времен, когда люди находят и совершенно по-новому сегодня пересматривают эту историю. Задача наших историков изучать и находить совершенно новые открытия. Уку эне белән кою казу. Әфән олимпиадаларына әзерләнү укытучыдан да, укучыдан да бик нык тырышлык, түземлек таләп итә. Ел дәвамында Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә аерым фәннәр буенча укучылар өстәмә шөгыльләнә. Собаның сәләтле балалар мәктәбендә укучылар белән иң көчле мөгаллимнәр һәм Казан федераль университеты аспирантлары шөгыльләнә. Әлфирә Хаҗиева химия и биология фәннәре буенча укучыларга тирән белем бирә. Аның укучылары ел саен олимпиадаларда җиңү яулый, әлеге юнәлештәге уку йортларына укырга керә. Шөгыльләнү ике төрле тәртиптә бара дип әйтергә була инде. Беренчедән, егылар якынлашу сәбәпле без шулай ук имтиханнарга әзерләнәбез. Ел әйләнә дип әйтсәк тә дөрес булыр инде. Олимпиадага әзерлек безнең һәр вакыт, һәр даим бара дип әйтәсе килә. Әлфирә Рифкат кызының укучысы Аделина Әхмәҗанова кече сыйныфлардан ук химия и биология фәннәре белән ныклап шөгыльләнә. Аның белемен күрсәткән нәтиҗәләренә чамалап була. Бу елны биология фәненнән мин бөтен Россия табына уздым. Собаның сәләтле балалар мәктәбе Казан федераль университеты белән тыгыз элемтәдә тора. Агымдагы уку елында һәр атна сайын университет аспирантлары район мәктәпләренең математика фәне белән кызыксынучы фән олимпиадаларында катнашучы укучылары өчен дәресләр үткәрә. Безнең университет каршында эшләп килүче региональ фәнни белем бирү математика үзәге тарафыннан оештырыла торган проект. Миңа билгеле булганча, әлеге интернет мәктәп безнең математика үзәге белән элемтәгә кереп, безнең белән хезмәттәшлек итәргә теләде һәм безнең җитәкчелек инде моны хуплап, безгә дә монда эшләргә балалар белән өстәмә дәресләр алып барырга тәкъдим итте һәм инде без ризалашып монда килдек. Фән олимпиадаларына әзерләнү генә укучыга күп мәгълүмат бирә. Собаның сәләтле балалар мәктәбендә өстәмә дәресләрнең нәтиҗәле булачагын максат итеп куялар. Нәтиҗәгә ирешер өчен бер-ике дәрес кенә түгел, ә моның белән инде системалар рәвештә шөгыльләнергә кирәк. Ниндидер зур нәтиҗәләргә ирешер өчен, әлбәттә инде безгә күпмедер вакыт кирәк булачак. Собаның сәләтле балалар мәктәбе сокландырырлык нәтиҗәләр күрсәтүенә ышанасы килә. Миләүшә Мусина, Гөлназ Вахитова, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Татарстанда 16 апрельдә эко-акция башлана. Теләгән һәркем макулатура тапшыра ала. Аның төп максаты һәркемне калдыкларны эшкәртүгә, табигый ресурслардан нәтиҗәле файдалануга җәлеп итү. Гаризаны sdavaybumago.rf сайтына җибәрергә мөмкин. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булышабыз, исән, имин булыгыз.